Hayırlı kеш efirde yanılıklar stüdyoda men Rimma Avzalova bugünkü çıkarılışta. Dispanserlaştırу bara meditsina tekşürüğünün ähämiyeti neydi? Bir şuraшу, bir gımır. Kozanda yoktaşlar şuraшу öttü. Tınışlık mühim. Jirligimiz eminligi üçün her kimnin uyav buluğu gerek. Hazır әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Саулык, зур байлык ди халык. Шунысы бар, сәламәтлек кадерен күп вакыт аны югалткач кына аңлый башлыйбыз. Халык сәламәтлеген кайгыртып, хөкүмәтебез бушлай диспансерлаштыру үткәрә. Бу дәүләт программасы. 18 яшьтән 39 яшькә кадәр кешеләр 3 елга бер тапкыр профилактик тикшерү узарга тиеш. 40 яшьтән өлкәнрәкләр, инвалидлар, бөек ватан сугышы ветераннары һәм аларга тигезләшүчеләр ел сайын диспансерлаштыру үтәргә бурычлы. Диспансеризация 2 этапта үтә. Медицина текшерүен өтүү тәртибе турында Лилия Шәймиева репортажында. Август айында поликлиникада диспансеризация кабинеты эшли башлады. Биредә тикшерү үтәргә тиешле кешенең документлары тутырыла, сораштыру үткәрелә, кан басымы үлчәнә. 2024 елда план буенча безнең районда 6849 райондашыбыз диспансеризация үтәргә тиеш. Бүгенге көндә безнең 6577 райондашыбыз бу чараларны үтте. Шушы диспансеризация барышында безнең инде 1500дән артык кешедән сәламәтлекләреннән тайпылыш ачыкланды. Һәм хәзер алар инде өстәмә тикшерүләр үтеп бирәләр бу көннәрдә. Профилактик бүлмәсендә диспансеризация үтү райондашларыбызга каралган. Шушы бүлмәдә алар килгәчтән без кан басыбын, күз басыбын, буйны, авырлыкны үлчибез. Һәм анкета сораулары биреп, тиешле документларны тутырган вакытта сораулар килеп чыкса, профилактика буенча җаваплар бирәбез. Өлкән яшьтәге райондашларыбыз диспансеризация узуга ничектер җаваплырак карый төсле. Алар ялындырмыйча чакыру белән килеп, кирәкле табибларга күренә, анализлар тапшыра. Елда мен корамалдан келмейсі, корамалдан. Ошта стеутәрбіне жоңа кабинет ашқандар әйбәт болған. Менә шулай. Елда мен сәламәтлек сакларга кирәк бит. Менә бу диспансерлаштыру мөһим процедура дип уйлыйсызмы? Инде булмаган җирләрне ошасы белмәгән җирләрне үзеңнең сәламәтлегеңне беләсең. Табиблар билгеләп үтүенчә, тикшерү үткән райондашларыбызның шактыенда сәламәтлекләр белән бәйле проблемалар табылган. Алар җентекләп карауны таләп итә. Хотел бы акцентировать внимание именно на так называемом исследовании кал на скрытую кровь. Называется исследование в рамках онкоскрининга. Всего у нас по району направлено более 3000 образцов исследований. Эти исследования проводятся в городе Набережные Челны. Соответственно, около 300 человек имеют отклонение от нормы, то есть показатель завышен. И хотел бы сказать, вот за этот период мы обнаружили 9 именно злокачественных образований на ранней стадии, что позволило своевременно оказать помощь этим жителям. Диспансеризацияның беренче этабында анкета тутырыла, кан басымы, гәүдә авырлыгы, кан анализы тикшерелә, йөрәк эшчәнлеге яздырыла, күз басымы үлчәнә. Медицина тикшерү үтәр өчен райондашларыбыз иң элек поликлиниканың 151 кабинетына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Диспансеризацияны үтүлүген инде һәр кеше үзе аңласын, аның файдасы бик күп. Һәм инде безнең райондашларыбызга уңайлы булсын өчен безнең поликлиниканың кергән ишектән башлап диспансеризация кабинетына хәтле безнең аяк эзләре ясалган. Алар сары төстә бик матур сигнал булып торалар. Һәм туры шушы 151 бүлмәгә килсәләр, алар беркайчан да ялгышмаячаклар. Кайгырту гына түгел, игътибарда бу. Диспансеризацияннан соң кешенең авыру дәрәҗәсе ачыклана һәм дәвалау ысуллары белгеләнә. Авыруны белми йөргәнче кисәтү күпкә яхшырак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Келесі елдан бірінші төркем инвалидларына һәм 80 яшьтән өлкәнрәк гражданнарны караган өчен компенсация түләүләре үзгәрәчәк. 2025 елның 1 гыйнварыннан Татарстан социаль фонды әлеге гражданнарның пенсияләренә 1200 сум өстәмә түләү билгели. Шул хакта алдагы материалда.
Россия социаль фондының Татарстан бөлігі 80 яшьлек гражданларға һәм беренче төркем инвалидларның пенсияләренә өстәмә түләү билгеләячәк. Бу өстәмә ел сайын пенсия белән бергә индексацияләнәчәк. С 1 января 2025 года Социальный фонд Татарстана установит надбавки к фиксированной выплате гражданам старше 80 лет и инвалидам первой группы в размере 1200 рублей. То есть преобразуется сама выплата компенсационного ухода. Меры соцподдержки они остаются, но они будут уже выплачиваться в другом формате. Бүген беренче төркем инвалидларны яки 80 яшькә җиткән пенсионерларны караучы Татарстанлылар 1200 сум күләмендә түләү ала. Түләүләр карап торучының гаризасы буенча карап торучының язмача раславы булганда билгеләнә. Акча тәрбияләнә торган кешенең пенсиясе белән бергә исәпләнә. Киләсе елдан мондый кагыйдәләр гамәлдән чыга. Моның урынына беренче төркем инвалид булган яки 80 яшькә җиткән барлык гражданнарның пенсияләренә дә автомат рәвештә 1200 сум өстәмә акча билгеләнәчәк. Гражданам, которым исполняется 80 лет, устанавливается также надбавка к фиксированной выплате в размере 8134 рубля. То есть она получается двойная. Если, допустим, день рождения будет 2 ноября, то со 2 ноября социальный фонд устанавливает фиксированную выплату в двойном размере. То есть вместо 8134 она будет получать 16 тысяч. Пенсионерларның үзләренә моның өчен бер каяда мөрәҗәгать итәргә кирәк түгел. Мондый пенсионерны караган кеше турында мәгълүмат бирү дә кирәк булмаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Республикабыз районнары Татарстанның мәдәни башкаласы бәйгесендә катнаша. Бәйге 2нче ел рәттән оештырыла. Бу атнада Казанда Мөслим районы мәдәнияты көне үтте. Райондашларыбыз җыр биюләре белән дә сөендерде. Һәркем сокланырлык күргәзмәдә тәкъдим итте. Фойеда кунакларны гармунчылар каршы алды, тамашачылар җырлап, биеп күңел ачты. Күргәзмәдә казанлылар күңеленә хуш килде. Шунда ук яннан күннән картиналар ясау, читек тегү, маскировка шелтәрен өрү, чәкчәк пешерү буенча мастер-класслар үтте. Мөслим бренды какланган һәм тозланган каз, бармак, чәкчәк сатып алу мөмкинлеге дә бар иде. Казандагы яшәгән кешеләр өчен бу улы бәйрәм. Күрмәгән кешеләрне шушында күрәбез, танышабыз. Әле менә шаккатып карап йөрим, нәрсә генә эшләмиләр бит. Ул җым белән дисәмме, ул пешекчеләр дисәмме, ул картинасымы, нәрсә менә бөтенесе дә неужто безнең шушы мөслимнән чыккан кеше шушыны ясый шаккатып карап дисәң инде. Мөслим минем өчен шын мәгънәсендә. Монда бер нинди купшылану, мөслимләр янында ялагайлану дигән сүз дә юк. Газиз төбәгем. Чөнки ул минем ул сүз кабатланса да инде әйтергә яратсалар да киндек каным тамган. Bütün газиз, bütün туганнарым әткәм-әнкәм җәсәде ята торган шунда төбәк. Казанда яшәүче якташларны күрү, очрашу теләге мөслимләрне бергә җыйды. Һәрбер мәҗлесне оештыру ул бит күп чыгым таләп итә. Шуның өчен рәхмәт менә мөслимдә бу көндә эшләүче җитәкчеләргә. Аларның бу мәҗлесне оештыруына халык теләп килә бу сезләргә. Ул яхшы настроение белән тагы бер елга үзенә хөрмәт алып китә дип әйтәсем килә. Без инде якташларга килеп күрсәтәбез, хәзер мөслим нәрсә белән яши. Ничек без үзебезнең телебезне саклыйбыз, ничек гореф-гадәтләребезне саклыйбыз, дуслыгыбыз безнең ничек, кая табабыз барабыз, нинди мәдәният чаралары үткәрәбез. Шуларны күрсәтергә киләбез. Дөресен әйткәндә, монда экзаменга килгән сыман. Очрашу гүзәл илем, моңлы җирем, бәхет биргән мөслимәм исемле концерт программасы белән дәвам итте. Тамашачыларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Чарада Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов та катнашты. Мөслим районының хезмәт сөйшән халкы белән бай. Бу районда безнең татар халкының милли мирасы, гадәтләре бик чәчмәй саклана. Район администрациясы бик көч куя. Һәр кешенең үзенең кеше ватаны бар диде, малый родина бар диде. Безнең инде кеше ватаныбыз үзебезнең бөтен ягыбыз, ык буйлары, төпсез күлләр, теге бака күлләре, безнең тегермән таулары, алар барсы да истә, ишарашып тору булганда, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт сезгә, менә шулай җыелып,
Biz şunlar ne jiganга Bu yıl bit elimizdeki medeni başkalarını söyleriz degendirek şunday maksatdan işlenip hazır tarayman. Başka rayonlardan men barıp karadım. Indi mına birinci konkursta kerek түгел, Müslüm indi hukukten Татарстанның medeni başkalası etip belgelengen. Özünün үзешчән сәнгате белән дә, үзенең матур менә бу экспозициялар белән дә гел дан тота, бүтән кеше өчен дә үрнәк. Һәммәгезне дә инде күрәсе килеп, сагынып, зарыгып килдек. Мәдәният залы дип әйтергә кирәк, тулаем тулды. Анда күпме кеше басып тора. Бу инде безнең мөслимнәрнең чын-чынлап иҗат кешеләре икәнлекне, сәнгать өлкәсендә генә нинди өлкәгә килсәң дә кызыклы, зур шәхесләр икәненә бер дәлил. Концерт 2 сәгать дәвам итте. Тамашачылар мөслимләр концертын бик җылы кабул итте. Һәр чыгышны сызгырып, озаклап алкышлап, район үзешчәннәрен үсендереп торды. Шулай булмый ни, мөслим бит ул. Мөслимләр зур эшләр башкарырга да, җыр-моңга да оста. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучылары көзге каникулларда балаларның ялын файдалы һәм кызыклы итү максатында мәктәп яны лагерьлары оештырыла. Лагерьлар район үзәгендәге мәктәпләрдә генә эшли. Мөслим орта мәктәбе лицей гимназия базасында оештырылган көзге мәктәп яны лагерьларына барлыгы 120 бала йөри. Балаларның ялын күңелле һәм файдалы итеп үткәрү өчен лагерь тәрбиячеләре төрле чаралар үткәрә. Без килгәндә Мөслим орта мәктәбендә укучылар иртәнге аш ашыйлар иде. Һәр елдагыча мәктәбебездә көзге каникул чорында лагерьлар оештырыла. Балалар инде бик теләп, яратып йөриләр. Елдан-ел балалар саны артып тора. Балаларыбызның көне иртәнге зарядка белән башланып китә. Аннары инде безнең иртәнге аш. Июль калейдоскопы исемле викториналар, төрле мастер-класслар уздырудан тыш укучылар әкият персонажлары өчен костюмнарда тегәргә ярдәм итә. Укучыларның берничәсе рәсем ясау, кайберләре шахмат уены белән мәшгуль иде. Биредә һәркемгә вакытларын күңелле итеп үткәрү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылуын күреп кайттык. Балалар инде 8-дән 2-гә хәтлек монда була. Авылдан килүчеләр дә бар. Шуңа инде без төрле чаралар белән аларны кызыксындырырга тырышабыз. Шуңа балалар саны арта. Укучылар өчен сәламәтләндерү, спорт, иҗади юнәлештә һәм башка кызыклы чаралар Мөслимнең матур һәм истәлекле урыннарына экскурсиялар оештырыла. Акыллы каникуллар проекты да гамәлдә. Балалар ял итү белән бергә алдагы уку чирегенә дә әзерләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар өчен тагын бер кызыклы чара үтте. Мөслим гимназиясе базасында район күләм квест оештырылды. Ул Бөтен Россия халыклар бердәмлеге көне һәм Татарстан Конституциясе көне уңаеннан уздырылды. Анда район мәктәпләренең 8нче сыйныф укучылары көчсен ачты. Бердәмлектә безнең көч исеме астында үткәрелгән хәрби тарихи уенда Мөслим гимназиясе, Мөслим орта мәктәбе Михайловка, Тотбулер, Соловоз Мухан, Рушуга мәктәбе командалары көч сынашты. Гимназия базасында менә шушы уен ел сайын оештырыла. Бу безнең алабызда традиция керәкләр дип уйлыйбыз. Монда балалар үзләрен төрле яклардан сыйлар. Монда автомат җыю, шулай ук сугыш темасына кагылган сорауларга җавап бирәләр. Балаларга бик ошый, елдан-ел мәктәпләр артып килә. Катнашалар бик теләп. Быел икенче мәртәбә үткәрелүче әлеге чарада 4 кешедән торган командалар 13 станциядә төрле биремнәр эшләде, сорауларга җавап бирде, күнекмәләрен сынады. Уен укучыларның тормыш иминлеге нигезләре һәм ватан тарихы буенча белемнәрен дә актуальләштерде. Бундай чараның максаты без инде 8нче класс укучылары өчен үткәрәбез. Алар 1нче ел ОБЗР фәнен укый башлыйлар. Шушы фәнгә кызыксыну уятыр өчен, шушы фәннең кирәклеген аларга тагын бер катнашы практик яктан күрсәтү өчен шушы ярышны үткәрәбез. Укучылар Калашников автоматын сүтеп җыйды, физик әзерлекләрен күрсәтте. Пневматик винтовкадан аттылар, яралыга медицина ярдәме күрсәттеләр. Мы приехали с Шуганской школы, участвуем второй год в этом прекрасном состязании. Наши ребята с охотой занимаются. В прошлом году заняли мы неплохие места. Мы надеемся, что и нынче также займем места. Бу ярышлар инде бик үзенчәлекле һәм кирәк әйбер дип уйлыйм, чөнки алар хәрби патриотик яктан нык развивать итә үзеңнең көчеңне, сәләтләреңне, менә туган якның да белемнәре, тарихын искә төшерергә әйбәт. Шул ук инде
район буенча мәктәпләр белән әзрәк ярышасың, барыбер дә үзе бер дәрт өстим. Квестта катнашучылар Бөек Ватан сугышы геройлары, хәрби кораллар, Россия Федерациясе хәрби көчләрендәге хәрби дәрәҗәләр, маршаллар, герой шәһәрләр турындагы белемнәрен дә сынады. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсем телевидениесе. Соңгы вакытта экстремизм, террорчылык турында яшештергә туры килә. Террорчылык төрлечә чагылыш табарга мөмкин. Вазгыять һәркемнән уяулык, игътибарлы һәм сак булуны таләп итә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Әйләнә тирәбездә төрле хәлләр булып тора. Бу һәркемнән икеләтә уяулык, игътибарлык һәм саклык таләп итә. Балалар булган урыннар аеруча сак хезмәтләреннән ныклы контроль сорый. Бүгенге көндә терроризм, экстремизм куркынычсызлыгы аеруча мөһим булып тора. Чөнки дәки бүгенге вазгыятьтә Украинада барган сау вакытында төрле агентлар, Украина яклы чит ил агентлар тарафыннан социаль челтәрләрдә яшьләрне төрле деструктив эшләргә тарту эше алып барыла. Әтиәннәргә аеруча игътибарлы булырга, яшьләрнең балаларына нинди социаль челтәрләрдә утырып, нәрсә белән кызыксынулары, нинди переписка алып барулары үзләренең тотышлары буенча. Безнең район территориясендә бүгенге көнгә кадәр терроризм белән бәйле очраклар күзәтелмәде, ләкин бу безгә борда тәртип, борда яхшы дип тынычланырга җирлек һәм бернинди гарантия бирми. Терроризмның географиясе киңәя бара. Безнең районда да андый хәл булмас дип беркем дә әйтә алмый. Безнең Мөслим районда терроризм очраклары бүгенге көнгә хәтлек беркетелмәде. Ансы безне бик зур сөендерә. Безнең инде бүтән шәһәрләрдә, бүтән өлкәләрдә терроризм очраклары булып тора. Шуңа күрә әйтәсем килә инде ата-аналарга беренче чиратта балаларга инде игътибаррак булсак иде. Алар инде безнең инде интернет шелтәрендә утыралар, телефоннарын карап, әзрәк контрольдә тора кирәк инде мондай очракларны. Террористлар яшьләргә күбрәк мөрәҗәгать итә. Бер катлы балалар уяулыкны югалтып, куркыныч хәлләр белән очрашканнарын аңламый да калырга мөмкиннәр. Террорчылыкка каршы көрәштә балалар бигрәк тә яклауга дучар. Шуңа күрә инде безнең Габдулла Тукай исемендәге Мөслим орта мәктәбендә даими рәвештә класс сәгатьләре, линейкалар һәм инде террорчылыкка каршы көрәш буенча өйрәнүләр уза. Безнең теләк бер генә балада террорга дучар булмасын. Төрле афәтләрдән саклану өчен җирлегебездә эзлекле эш алып барыла. Волонтерлар отрядлары эшли, яшьләрне спортка, сәнгатькә тарту юнәлешендә төрле түгәрәкләр эшләп килә. Мизгел яшьләр үзәге, балалар сәнгать мәктәбе, яшьлек спорт комплексы, спорт мәктәбе шундыйлар рәтендә. Безнең якта булмас дип әйтерлек түгел. Шуңа күрә без әзер булырга тиешбез яшьләр белән эшләргә. Безнең инде мизгел үзәгендә яшьләр белән эшне алып барабыз. Волонтерлар эшли. Кинопати, батыллар, очрашулар, аңлатмалар, терроризмга каршы тору, аңа бирешмәү өстендә эш алып барыла. Кичектергесез хәлләрдә нәрсәләр эшләргә кирәклеге турында һәркем белеп торырга тиеш. Сакланганны саклармын дигән бит. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба Мөслимгә махсус хәрби операциядә катнашучы берничә райондашыбыз ялга кайтты. Илназ Гыйздуллин өлешчә мобилизация башлану белән махсус хәрби операциягә китә. 2022 елның октябреннән бирле хәрби операциядә катнаша ул. Күптән түгел Илназ яраланып туган ягына кайтты. Журналистларыбыз хәрбинең хәлен белешеп кайтты. Мобилизация дулкынына эләгү турында повестканы Илназга өенә килеп тапшыралар. Бу вакытта аның туган як агрофирмасында сох хезмәтендә эшләгән чагы була. Махсус хәрби операциядә Илназ пулеметчы булып хезмәт итә. Яу кырыннан бик күп яралыларны, үлгән солдатларны алып чыгарга туры килгән үзенә. Йөрәк әрни, бу кан кыйгыш вакыйгаларга тизрәк нокта куелсын иде ди Илназ. Мин анда пулеметчик вазифасын үтим. Авыр инде, штормнарда йөрибез. Китәсе дә килә, китәсе дә килми. Бу мәхшәрәләр тиз генә бетеп, исән-сау әйләнеп кайтырга ясым бар безгә. 2 ел эчендә Илназ 4 тапкыр кыска вакытлы юлга кайтып киткән булган. Монысында егетне каты яралану сәбәпле юлга кайтарганнар. Штурм вакытында контузиялып, сәламәтлегенә зыян килгән. Зур һәм авыр плите астында калып, аларның төркемендәге шактый солдатлар вафат була. Әниләрнең хәлен инде балалары, сугышта катнашкан кешеләр үзләре аңлый торганнардыр дип беләм. Күп кеше инде безнең хәлне аңлый, белә, һәр вакыт сораштырып, ярдәм итеп торалар. Бүгенге көндә инде минем улым җәрәхәтләнү алып, госпитальдә ятып өйгә кайтты. Ул өйдә чагында инде минем җаным тыныч. Без инде бергәләп яшибез.
аның сауыгын көтәбез. Мин абыйымны нык сагындым, аның батыр булуы белән мин нык горур, аның исән-имин кайтуын телим. Күрсәткән батырлыгы өчен Илназ Гыйздуллин махсус хәрби операциядә катнашучы һәм батырлыгы өчен медальләре белән бүләкләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кеше авыллар тормышы белән таныштыруны дәвам итәбез. Крашуран авыл җирлеге составындагы Каенсаз авылы да кеше авыл санала. Каенсазлар тарихын барлап, авылның киләчәген кайгыртып яши. Авыллары белән бик горурланалар. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Тарихи чыгыныклардан күренгәнчә Каенсаз авылы 1902 елларда оеша. 1904 елда ук инде авылда мәчет салына. Әмма 1936 еллардагы вазгыя чорында мәчетнең манарасын кисәләр. Соңгы елларда авылда яңа мәчет сафка басты. Авыл халкы һәм авылдан чыккан игенәче авылдашлары ярдәме белән сафка баскан мәчеттә төрле дини бәйрәмнәр, очрашуларда ешуза. Мин үзем Каенсаз авылында туганнан бeri шунда инде Укурда да битеп, әрмәдә кайткачта сразу шунда истә калдым. Без авылыбызны бик яратабыз. Колхозлар башагында ул гөрләп тора торган инде фирмаларыбыз улы, комсомол яшьләр фирмалары белән эшләдек, шулар җитәкләдем мин. Яшьләр, ну менә теге колхозлар таралган 90 еллардан соң авылларда яшьләр китә башлады, эш фирмалар биткәчтен, парклар да битте, техникалар да калмады. 1931 елда авылда колхоз оешкан булган. Әмма илдәге үзгәрешләр белән авылда инде күптән колхоз да юк. Бүгенге көндә Каенсаз авылында күпчелек өлкән буын яши. Арада эш яшендәге гаиләләр дә бар. Авыл халкы тирлек һәм кышкырт үрчетеп, умарта тотып гомер итә. Кортлар кортая барсак та инде яшьләр дә бар әлерәк булганнары бар, агрофирмага барып эшләп йөриләр. Шул аннан соң инде үзебез менә кортайсак та авылыбызга карасагыз, койсак кана карасагыз да авылда карамаслык җир юк. Берсеннән берсе халык, әбиләр, бабайлар белән карамастан, оныклары кайтып ярдәм итеп, өйләрне яңалаштырып бетерделәр, профнастылар белән урамда агач кыйма күрмәссең. Каенсазлар шәйнең нәг уртасында Сабантуй бәйрәмен, авыл көне итеп үткәрүне дә матур гадәткә керткәннәр. Бу көнне авылга бик күп кунаклар кайта. Чит җирләрдә гомер итүче авылдашлар да, якташлар да бергә җыелып күңел ачалар, бәйрәм итәләр. Авыл көнен без инде ел сайын шул июнь азагында үткәрергә тырышабыз. Без иң беренче тапкыр 18 елда үткәрдек менә. Шуннан соң инде без әйттек, әйдәгез әле ел сайын июнь азагында үткәрәбез дип. Без инде менә беренче елны үткәрдек авылның 120 еллыгын. Аннан соң менә 2 ел рәттән инде Курбан гаетенә туры китереп, Курбан бәйрәме шунда курбан шалган курбаннарын алып килеп, шунда инде хашламалар пешереп, бөтен авылдашларны, кайткан кунакларны сыйлап, бик күңелле була инде. Каенсазлар чыннан да бик оешкан һәм тырыш халык. Әле узган ел гына алар үз көчләре белән алу янында гына шифалы сулы шишмә ясаганнар. Шишмәне ачу тантанасын да алар бик олылап билгеләп үткәннәр. Безнең авыл бердәм ул, бик матур бердәм. Нинди генә чара оештырырга җыенсак та, алар безгә һәр вакыт авылдашларыбыз булышалар. Еракта яшәгән авылдашларыбыз да, менә шишмә төшгәндә дә барсы да ярдәм иттеләр. Кем ярдәм итте, кем булай итеп кул белән шулкадәр күңел итеп бергә эшлибез, Аллага шөкер инде. Каенсаз авылы һәм анда яшәүче халык бердәм, дус һәм тату булулары белән аерылып тора. Район үзәгенең иң читендә урнашкан, авылдан нибары 30лап хуҗалык булып, 50ләп кенә кеше яшәсә дә, алар бүген зур авылларга карый да күңеллерәк һәм матуррак гомер итәләр. Авылыгыз һәр вакыт шулай гөрләп яшәсен, тәмле чишмә суларыгыз да мол булып агып торсын, Каенсазлар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Район мөхтәсибәте ай сайын авыл имамнары белән җыелышлар үткәрә. Шундай очрашуларның чираттагысы Каенсаз авыл мәчетендә узды. Өлкәннәр үзләрен борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Каенсаз авылы кеше авылларының берсе. Шуңа да карамастан бүген авылда мәчет эшли. Мәчеттә узган киңәшмәне район имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин алып барды. Безнең инде әлхәмдүлилләh менә гышыр садакалары һәм гышырлар җыелып бетте, шуларга нәтиҗә кылынды. Кылыначак Алла теләсә, һәм инде шулай ук дәресләр башланып китә. Безнең инде кышкы вакытта дәресләр, гыйлем алу, мәчетләрдә инде халыкны җыеп, балалар булсын, уллар булсын, дәресләр башлап җибәрү. Һәм инде планда көтелә Алла теләсә безнең авылларыбызда атнага, 2 атнага бер вәгазь кичәләре уздыру. Киңәшмәгә җыелган имамнар үзләрен борчыган һәм кызыксындырган төрле сораулар белән мөрәҗәгать иттеләр. Мөхтәсибәт хезмәткәрләре сорауларга тулы җаваплар бирделәр. Мондый җыеннарның бик файдалы булуын әйтәләр ал имамнары. Бик кирәк ул очрашулар. Нәрсәләр сөйләшәсез әлеге очрашуларда?
Көпчілік шул дин турында инде вағазлар себеріне түрлі ауылларда була инде ул. Ай сайын барыга тырышабыз. Юкка гына халкыбыз киңәшлеш таркалмас димәгән. Ислам дин эшчәнлегендә дә башкарылган эшләр һәм сораулар һәрвакыт булып тора. Шуңа да очрашулар һәрвакыт нәтиҗәле уза. Фәридә Гантилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.